Шығарылышыбызны дәвам еттірәбіз. Татарстан радиосында быйыл да Татарстан рәисе қаршындағы татар тілін һәм Татарстанда яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән берничә зур проект эшли. Аларның барысы да туган телебезне таныту, популярлаштыру максатына хезмәт итә. Бүгенге Тел сагында сәхифәсендә сүз радиода әзерләнгән яңа радиоспектакль һәм аның туган телебезне саклауга керткән өлеше турында булыр. Хәзер сөйрәп урамга чыгарып ташлыйм бит. Жеңги, әле бит кояш алмагач биеклеге күтәрелмәгән. Микрофон алды үзе бер зур сәхнә, ләкин биредә декорацияләрдә, костюмнар да юк. Актерлар фикеренчә, радиода спектакль тудыруның төп кызыгы да нәкъ менә шунда. Театрда куелмаган әсәрләрне без үзебезнең тамашачыларыбызга шушы радио аша җиткерәбез. Үзебезнең образларыбызны бик яратып башкарабыз. Менә бу проектлар алга таба да Алла бирсә үзебезнең халкыбызга җиткереп торырга язсын иде. Мин бүгенге көндә бу проектны бик уңышлы вакытта башланганбыздыр дип уйлыйм, чөнки халык җырга гына түгел, мондый радио спектакльләргә дә бик сусады. Актерлар үзләре радио студиясендә спектакль яздыру кай вакыт сәхнәдә роль уйнауга караганда да катлаулы икәнен яшерми. Сәхнәдән тамашачы артистның хис кичерешләрен үз күзләре белән күрсә, радио спектакльдә буларның барсында тавыш аркылы җиткерергә туры килә. Монда килеп, радио спектакльләр яздырганда бу безнең ничектер бер спектакль куелышының бер өлеше. Шуңа күрә безгә ул рәхәт тә, җайлы да, уңайлы да. Партнер белән эшләгәндә уңайлы бит ул, ачулаганда шунда кыйнап та, сугып та алырга була. Хәзер кыйный башама әле син. Үзең генә булганда теге барыбер тавыш чыгарырга кирәк бит. Мәсәлән, менә баланы кыйнау яисә анда хатын ирне кыйный торган берәр сәхнә булса, ул инде табигыйрәк булсын өчен җиттеме сиңа юкмы дип ул теге менә бу тавышлар чыгару да мөһим. Эфирдан спектакльләр тапшыру Татарстан радиосының уйышып киткән елларыннан килгән күркәм традициясе. Радио тыңлаучыларның дистәләгән буыны шулай театр сәнгатенә якынайып, радио дулкыннары аша һәр өйгә килеп җиткән саф татар сөйләмен ишетеп үсә. Радио спектакльләр милләтне тәрбияләүдә, агартуда әһәмиятле роль уйнап килде. Ләкин соңгы 10 еллыкта дәүләт театрларының спектакльләрен радиога язып алу туктатылды. Татарстан рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстанда яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе барлыкка килгәч, без кузгалды. Татарстан радиосы 3нче ел рәттән үз радио тыңлаучыларын яңа радио спектакль белән шатландыра. Халык арасында йөрим, үзем дә бик актив радио тыңлаучы. Бу әсәрләрне инде белсәм дә эчтәлеген шушылай бит. Нәрсә турында сүз баруын бирелеп тыңлап барам. Менә кабат тапшырылган вакытта да бигрәк тә менә анда катнашкан күренекле артистларыбызның ни рәвешле теге яки бу образга әверелүләре минем өчен бик кызыклы булып әверелә. Галимҗан Ибраһимовның Казак кызы, Заһир Бигиевның Зур гөнаһлар, Фатих Хөснинең Йөзе кашы, Марат Кәбировның Җир турында җыр әсәрләре комиссия ярдәмендә эшләнеп, радио тыңлаучылар яратып кабул иткән радио спектакльләрнең кайберләре генә. Аларның һәрберсе татар әдәбиятын һәм сөйләмен популярлаштыруга, туган телебез мөмкинлекләрен үстерүгә хезмәт итә. Әдәбият дәресләрендә куллану өчен дә бер дигән ярдәмче. Бик тиздән язучы Вакиф Нуруллинның Шинельсез солдатлар әсәре буенча яңа радио спектакль эфирга чыгачак. Моның әһәмияте барыннан да элек шунда, менә ул икенче бөтен дөнья сугышы, безнең өчен икенче ватан сугышы елларында без иң мәкерле, бик нык коралланган, бөтен дөньяны яулап алырга җыенган фашизмны тормар иттек. Менә нәрсә бәрабәренә ирешкәнбез икәнбез. Менә шуны күрәчәк бу әсәрне тыңлап бүгенге радио тыңлаучылар. Шинельсез солдатлар Вакиф Нуруллинны киң әдәби мәйданга алып чыккан уңышлы әсәрләрнең берсе. Аның үзәгендә Бөек Ватан сугышы чоры авылындагы хәлләр, төп герой Равил атлы малайның хис кичерешләре. Заманында әсәрне укучылар яратып кабул итәләр. Басылып чыккач та алар төп геройда үзләрен, үз балаларын күрәләр. Күренекле әдәби тәнкыйтьчеләр дә уңай бәясен бирә.
Татарстан радиосы әзерли торган яңа радиоспектакль язучы иҗатны игътибарны тагын да арттырыр дигән өмет бар. Ә күпләрне балачак калып кайта торган радиоспектакльләргә бүген дә ихтыяҗ күп икән. Күпме генә телебез үлә, күпме генә менә искусственный интеллект дибез инде ул менә җиңә, имеш гади безнең инде тере кешеләрнең эше икенче планга күчә дисәк тә, барыбер компьютер заманасы булса да, кеше бер вакытта да гади мөнәсәбәтләрдән читтә булмаячак, чын мөнәсәбәтләрдән читтә булмаячак. Ул һәр вакыт аңа кирәк булачак. Шуңа күрә кеше спектакльгә йөри, шуңа күрә аудиокитап тыңлый, шуңа күрә радио тыңлый, шуңа күрә радиоспектакльләр тыңлый. Һәм чын иҗат ул бер кайчан да искерми, ул бер кайчан да актуальлеген югалтмый. Аудиоспектакльләр тыңлау культурасы соңгы елларда зур үзгәреш кичерә. Элек аларны өйдә, радио алгычлар янында көтеп алып тыңласалар, бүген исә саф һавада йөргәндә, машинада барганда, хәтта берәр эшне башкарганда да тыңларга мөмкин. Чөнки мондый формат ял иттерә, фантазияны байыта, фикерләү сәләтен үстерә. Мондый формат аша аудиоспектакльләр тыңлап, хәтта чит телне өйрәнүчеләр дә бар икән. Димәк, мондый форматның киләчәге һәм потенциалы зур. Һәм тагын берсе, 5000-нән артык язмага я Татарстан радиосы фонды яңа әсәр белән байый. Монысына бәяне бары киләчәк буын гына бирә ала. Комиссия ярдәме белән әзерләнә торган радиоспектакльләр алга таба да үз игелекле миссиясен үтәүне дәвам итә. Яңалыклар өчен Раил Садретдинов, Дамир Мөхәммәтханов, Ирек Хәмидуллин, Фәрит Җәләли.